Сәлем дуслар, бүген без Lada автосалонында. Һәм монда килүнең зур сәбәбе бар. Дус малайга, иптәш малайга яңа машина сайлыйбыз. Сайлау Lada Vesta яисә Lada Vesta SV модельләре арасында тора. Салонга килеп керү белән бер күңелсез әйбер, кызганычка каршы Station Wagon кузовындагы машиналар кызганычка каршы алар юк. Бренд әйтәнде сатулар шуны хәтле күпки, хәтта салонга куярга машиналарны өлгермиләр, барысы да сатылып бетеп бара. Тест-драйвта шулай ук SV, Lada SV-лар юк, ләкин бар SV Cross һәм тестовый машина 1.8 двигатель, механика коробка, 17 дюймлы көпчәкләр. Әлбәттә машина бик әйбәт, яхшы фикер калдырды, ләкин шулай да әйтик Весталарга 1.8-дән тыш куялар тагын 1.6 двигательне. Миңа калса шәһәр эчендә 1.6 двигатель ничектер уңайлырак, 1.8 двигателе 122 ат көче 1.8-ле бармый. Минем чагыштырып карарлык әлбәттә мисалларым бар. Әйтик, монда автосалонга мен килдем Nissan Juke 1.6 механикада. 1.6 Nissan Juke'та машина кызуырак йөри шикелле. Ләкин калган әйберләре барысы да әйбәт. Тышкы кыяфәте бик матур. Vesta машиналар арасында минем иң яраткан кузов ул әлбәттә SV. SV Cross шулай ук бик матур. SV Cross SV-дан кара пластик элементлар декоры белән аерылып тора. Һәм анда башка подвеска, анда башка амортизаторлар, башка пружиналар, һәм ул бераз биегрәк SV-га караганда. Ләкин SV да шактый матур машина. Миңа калса иң матур машина бу линейкада. Көпчәкләр 15, 16, 17 куелмый, ләкин 16-нчы диаметрда да машина шактый матур күренә. Vesta SV, Vesta Sedan салоннары берүк. Монда бернинди үзгәрешләр дә юк. Шул берүк машина, берүк приборка, берүк консоль, урындыклар шулай ук. Менә бу гадиерәк комплектация, монда урындыклар гадиерәк. Ләкин инде тесттагы SV Cross-та урындыклар башкачарак. Обивкасы белән аерыла һәм менә бу боковой элементларның бераз катырак булуы. Һәм иң мөһиме SV Cross-та ишек карталарында һәм урындыкларда бар афлисун төсендәге элементлар. Ләкин инде бу төсле элементлар кемгәдер ошамый икән, сез һәрвакыт машинаны шушы караңгы төстәгенә дә, салонны караңгы төстәгенә дә заказать аласыз. Салон шактый киң, бик киң. Әйтик, сез автосалонга килеп, Ладаның X-Ray машинасына утырып карасагыз, мен инде Grand белән Prior'ны әйтмим дә, Vesta'да чынлап та шактый киң, монда рәхәт, монда терсәкләр әйтик, мәсәлән, ишек карталарына тими, тезләр барадага тими, ишек карталарына тими, шуңа күрә монда иркенләп рәхәтләнеп утырырга була. Урындык регулировкаларның диапазоны шактый киң, монда әйтик, тәбәнәк кешеләргә дә уңайлы булачак һәм бик озын аяклы кешеләргә дә иркен булачак. Сиденьеларны шактый ерак артка җибәрергә була. Менә әйтик, мәсәлән, мен хәзер максималь артка киттем һәм минем аяклар шак кына педальләргә кагыла. Әлбәттә, яңадан китерергә дә була. Яхшы комплектацияларда монда урындык, водитель урындыгы лифт белән. Мен үзем инде хайран еллар күнектем биек утырып йөрергә, шуңа күрә әйтик, кроссоверлар белән чагыштырганда монда бернинди аерма да юк. Шулай кроссоверда утырган шикелле биек утырасың. Урындыкларның профиле әйбәт. Күп очракта ерак юлга барганда арка авырта башлый. Ләкин монда менә в принципе поясничный подпор дигән әйбер бар. Һәр вакытта да үзгәртергә була һәм арканы ял иттерергә була. Урындыклар җылытыла һәм иң мөһиме әйтик, кызыгырлык әйбер Lada Vesta'ларда җылытыла лобовое стекло. Алдагы пыяла
һәм ул җылытыла тулысынча. Бөтен шакмак ул җылытыла. Шуңа күрә кышкы режимнарда йөргәндә бу әлбәттә һичшиксез зур өстенлек конкурентлар белән чагыштырганда һәм санаулы минут эчендә сез каткан машинаны тәртипкә китерә аласыз. Әлбәттә кондиционер бар, затлы комплектацияларда инде Вестада бара мультимедиа система, навигация белән һәм арткы камера белән. Әлбәттә теге икеле-микеле йөрүчеләр өчен бу бик уңай опция, аеруча бәлки хатын-кызлар өчен. Арт белән әйтик парковкага кергәндә сез экранда күрәсез нәрсә булганын һәм система сезгә билгеле бер подсказкалар бирә. Көзгеләр монда уңайлы, әйбәт, зур көзгеләр һәм алар картинканы бозмый. Менә ничек бар, шулай күрсәтә. Күрсәтү секторы зур, чөнки көзгеләр шакмак түгел, озынча. Шуңа күрә машинадан ерак читтә булган әйберләрне монда бик җиңел генә күреп була. Әлбәттә регулировка электрон, монда 4 электростеклоподъемник, шулай ук күпләр өчен бу күрсәткеч. Ләкин инде мин нигездә үзем рульда йөргәч, арткы стеклоподъемникларның булу-булмавы минем өчен мөһим түгел, ләкин монда алар бар һәм бу плюс. Тагын нәрсә? Приборкасы бик искитмәле булмаса да, миңа монда бик ошап бетми, беләсезме нәрсә? Радиальная оцифровка. Цифрлар спидометрда тигез торганда ничектер мәгълүматны кабул итү уңайлырак шикелле, монда инде алар радиус буенча язылган. Шуңа күрә мин үзем йөри торган машиналар белән чагыштырганда минем өчен бу бераз дискомфортрак. Руль мәсьәләсенә килгәндә, руль шактый күңелле, йөртүе күңелле һәм рульдә бик күп информация. Тагын бер бик яхшы конкурентлар белән чагыштырганда Вестаның бик өстенле ягы бар. Ул тормоз системасы. Машина бик яхшы туктый һәм хәтта экстренный торможение ясарга кирәк булганда да стабилизация системасы үзен бик яхшы күрсәтә һәм машина чайкалмыйча тип-тигез бара һәм экстренный торможение вакытында система аварийкаларны кабыза. Ни өчен бу әйбәт? Чөнки артта килүче машина, әйтик мәсәлән, сез экстренный тормозить итә башласагыз, аварийкалар яна башлый һәм артта килүче аңлый нәрсәдер булганлыгын. Шуңа күрә бу миңа калса арттан сезгә бәрүләрне саклап калучы бер элемент. ABS әйбәт эшли, двигательгә килгәндә мин инде әйттем. Vesta 1.6 белән ничектер минем тәмгә әйбәтрәк бара шикелле. Аеруча шәһәр трафигында тагын бер әйбер 1.8 белән бара робот AMT. Белмим, миңа ул бик ошап бетмәде. Миңа ничектер бер ручная коробка передач МКП күңелгә ятышлырак. Әйбәт йөри, в принципе, барысы да аңлаешлы. Передачалар яхшы керә, яхшы чыга. Монда ниндидер туплыгып калулар юк. Тулайым алганда Lada Vesta әлбәттә отышлы машина булып чыкты АвтоВАЗ өчен һәм АвтоВАЗны бүгенге көндә коткарып кала торган модельләрнең берседер ул. Беренче санын Гранты булса, Грант үз вакытында АвтоВАЗга зур яхшылык эшләде барлыкка килүе белән. Менә бүгенге көндә миңа калса Vesta мәсьәләсе дә нәкъ шулай тора. Һәм шунысы кызык. Россиядә инде Россияны без нигездә седаннар иле дип кабул итәдек, чөнки чынлап та Россиядә иң күп сатылучы кузов ул седан. Ләкин менә Vestага килгәндә седаннар әле һаман да күп сатыла, ләкин аның сәбәбе нибары универсал белән SV Crossның әзрәк күләмдә җитештерелүе. Миңа калса завод әгәр универсал кузовларны һәм SV Crossны күбрәк күләмдә җитештерә башласа, сатып алучыларның саны да артыр дип уйлыйм, чөнки менә бүгенге көндә универсал һәм SV Cross, SV универсал гади, SV Cross күтәртелгән. Бүгенге көндә инде бөтен машиналар килгәнчә сатылып бетеп бара. Седаннар әле парковкада, монда парковкада сайлап алырлык машиналар бар, ләкин универсал SV һәм күтәртелгән универсал SV Crosslар, алар бүгенге көндә буш машиналар юк, барысы да
заказга эшләнә. Әгәр инде бүгенге көндә сез машина алырга телисез икән, нәкъ менә SV яки SV Cross сатучылар әйтәләр, бүген заказланган машина кайта март уртасы, март ахырында. Шуңа күрә, әгәр дә шушы арада сез Вестоның универсалларын яисә күтәртелгән универсалларын сатып алырга телисез икән, монда инде бераз көтәргә туры киләчәк. Шунысы кызык, әйтик, көтәргә теләмәүчеләр универсал артыннан килеп, еш кына седаннарга утырып кайтып китәләр. Шуңа күрә, статистика буенча седаннар күп сатыла, ләкин алар инде универсал артыннан килеп, седанга утырып кайтып китәләр. Шуңа күрә, бу очракта ничектер теге седаннарның сатылу күләме зур, ләкин мин алда әйтеп киткәнемчә, ул бары тик универсал белән SV Crossның әз күләмдә җитештерелүенә генә бәйле. Ләкин инде Ижевскида тиздән, минем белүемчә, гранталарны производстводан алачаклар, һәм гранты урынына Вестоларның күләмен, җитештерү күләмен арттырырга тиешлеләр. Тагын бер әйбер турында мин сезгә әйтмәкче булам, беләсезме нәрсә? Менә мин үзем 2 бала әтисе, шуңа күрә 2 баланы артка утыртканда арткы ишекләрнең зур булуы бик мөһим. Вестода ишекләр бик зур. Һәм алар зур угылда, зур почмакка ачыла, менә үзегез күрәсез. Һәм бала креслосын урнаштырганда, монда инде иркенләп креслоны куярга була, беркетергә була. Изофикс скабалары монда бар, менә алар, берсе монда, һәм теге урындыкта шулай ук. Бу инде яхшы аталар өчен бик әйбәт күрсәткеч. Lada Vesta'da чынлап та зур арткы ишекләр, һәм бу бик мөһим әйбер. Көндә балаларны мәктәпкә, балалар бакчасына илткәндә, көндә без кулланабыз арткы ишек белән. Әгәр дә арткы ишек тыгыз икән, арткы урындыклар тыгыз икән, без инде балаларны утырту, аларны бәйләп кую, яңадан машинадан чыгару капаулы булыр иде. Монда андый проблема. Арткы ишекләр супер. Кызганычка каршы салонда ачып карарлык SV Cross'та, SV-да кызганычка каршы юк. SV. Менә ул. Монда SV Cross. Бу күтәртелгән машина 17 диаметрда, көпчәкләр. Уялмаган кара пластик обвес. Бу SV Cross белән SV-ның төп аермасы тышкы яктан. Менә шулай уялмаган элементлар. Бу инде кырларда йөргәндә яисә бик чирамлы җирләрдә йөргәндә бик уңайлы әйбер. Кузов бузылмый, ул теге шкылуны, кара элементлар шкылудан курыкмый. Һәм тагын бер әйберне күрсәтмәкче булам җәмәгать. Менә иң яраткан әйбер бу машинада. Менә шушы элемент. Акули плавник дип әйтәбез инде. Акула канаты. Дизайнерлар шуны хәтле оста бу элементны эшләгәннәр. Менә сез монда күрәсез. Түбә белән стойка арасында пластик накладка кара төстә. Якыннан караганда ул күренә, ләкин бераз еракка китеп карасаң, арткы стойка һавада эленеп торган шикелле. Һәм бу миңа калса бик матур дизайн элемент. Машинаны матурлап торучы, иң төп матурлыкны билгеләүче бер элемент. Чынлап та ул ничектер җиңеллекне дә бирә бер караганда, икенче яктан машинаны ничектер җитезлек тә күрсәтә. Бу һичшиксез дизайнерларның табышы. Сирәк машинада мондай әйбер күргән, ул Citroen әйтик мәсәлән куллана мондай элементларны, ләкин SV-ны, Vestoның универсал кузовында бу чынлап та бик матур күренә торган элемент.